Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбір темалар турында. Балалар ялы матур һәм күңеллегенә түгел, иң беренче чиратта имин узарга тиеш. Бүген ялның ничек оештырылуын Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Ратникова карады. Бу хакта тулырак Лесен Ханова. Бердәмлек һәм бәйсезлек бәйрәме Чаллыда Россия көнен билгеләп үттеләр. Көннәр салкынайтты, синоптиклар туфракта кырау төшү ихтималы турында кисәтә. Балалар лагерларын ныклы күзәтү астында министрлык вәкилләре һәм депутатлар урынга чыгып укучыларның ялы ничек оештырылуын тикшерә. Чаллыда быел лагерларда 18 меңнән артык бала ял итәчәк. Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Ратникова эш сәфәре барышында саулык сәламәтләндерү комплексын һәм Радуга сәламәтләндерү лагерын карады. Тикшерү ничек үтте? Бу хакта Лесен Ханова сюжеты. Бүгенге көндә бирдә 370 бала ял итә, Чаллыдан килүчеләр дә шактый. Корпуслар Нарат урманы эчендә урнашкан. Бирдә хәтта башка бик күп лагерлардан аермалы буларак үз пляжлары да бар. Беренче сменада ял итүчеләр әле коенмый. Су температурасының билгеле бер дәрәҗәгә җитүе кирәк. Су коенмасак та лагерда бик күңелле ди балалар. Телефонда торырга вакыт вообще юк. Без монда уйныйбыз. Барысы бик кызык монда. Вы сыты? Да. Все вкусно кормят? Да. Ничего не оставляете? Нет. А может вам что-то не хватает, добавку дают? Да. Балалар ялын оештыруда иң мөһим һәм катлаулы сорауларның берсе туклану мәсьәләсе. Монда ризыкның нинди продуктлардан әзерләнүе дә, пешекчеләрнең эше дә гаять әһәмиятле. Балалар бик ярата салатларны, кәбестә салатын кыяр белән бик яратып ашыйлар. Аннары чөгендер салатын орех белән бик яратып ашыйлар. Була инде, конечно, икте белән сосиска отварныйдан да тәмле әйбер юк. Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Ратникова балаларга кагылышлы бер генә сорауда икенче дәрәҗәдә була алмый дип билгеләп үтте. Беренче сменалар башланганда ниндидер борчулар бар күңелдә. Әзер микән бөтен лагерьларда ремонтлары узды микән? Балаларның ашаулары җайланган микән, яхшы микән, сыйфатлы микән? Нинди кадрлар эшли бүген быел балалар белән менә барысын шуны карыйбыз. Әлеге лагерь ел дәвамында эшли торган санаторий базасында урнашкан. Бу зур плюс дип белгечләр. Чөнки монда кадрлар туклану белән бәйле сораулар инде хәл ителгән дигән сүз. Проблемалар бары тик җәй генә эшли торган лагерьларда еш була, диде Римма Ратникова. Алга таба республикада ел буе эшли торган лагерьларны арттыру мөһим, диде ул. Лесен Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллы предприятиесе атмосферага пычрак мәддәләр чыгуын контрольда тотмаган экология министрлыгының кама бүлеге белгечләре шәһәрдәшебез зары буенча чираттан тыш тикшерү уздырды. Шәһәрдәш завод трубаларыннан кара төтен чыгып тора дип шикаят белдергән. Инспекторлар оешмада атмосфера һавасына чыгарылган пычраткыч мәддәләрнең чыганагы булган алюминий эритүче мич пычрак мәддәләрне тотучы махсус аппаратура һәм системалар белән җиһазланмаганлыгын ачыклады. Юридик һәм вазифаи затларга карата беркетмәләр төзелгән. Экологлар тәкъдиме буенча предприятиегә газ чистарту җиһазлары урнаштырырга тиешләр. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ана капитал акчалары белән барлык кредит оешмаларында да ипотеканы түләп булмаячак. Бу хакта хөкүмәт карары 11 июньдә үз көченә керде. Карар 3-нче яки аннан соңгы балалар тууга бәйле рәвештә гаиләгә бирелә торган акчалардан файдалану кагыйдәләрен ачыклый. Хәзер теләсә кайсы кредит оешмасында түгел, банкта исәп-хисап үзәгендә яки торак өлкәсендә үсешнең бердәм институтында алынган ипотека кредитын гына түләп булачак. Шулай кредит кулланучылар кооперативында яки авыл хуҗалыгы кредит кулланучылар кооперативында торак төзүгә яки сатып алуга кредитлар буенча бурычларны түләп бетерү рөхсәт ителә. Моннан тыш, ана капиталын элеккечә үк торак төзелешенә, сатып алуга яки реконструкцияләүгә тотарга мөмкин. Яңа карар документлар тапшыру процедурасын гадиләштерә дигән фикердә белгечләр. 12 июньдә Чаллыда да Россия көнен зурлап билгеләделәр. Бәйрәм чаралары шәһәрнең берничә өлешендә оештырылды. Җиңү паркында күңел ачу программасы 2 сәхнәдә узды. Урында Лилия Гатина булып кайтты.
12 июнь 92 yıldan başlap Россия көне итеп билгеләнә. Аны халык арасында еш кына бәйсезлек көне дип атыйлар. Чөнки нәкъ менә 90 елның 12 июнендә халык депутатлары съездында дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Шалда Россия көнен ачык һавада, паркларда билгеләп үттеләр. Шәһәрдәшләр өчен иҗат коллективлары чыгыш ясады, уеннар һәм флешмоблар оештырылды. Һава торышы да сөендерде. Бәйрәм көнендә җылы һәм кояшлы булды. Бәйрәмгә гаиләләр белән килүчеләр шактый. Барыгызга да иминлек, шатлык, бәхет. Шул исәнлек телим, бәхет телим. Бүген бәйрәм шундый күңелле, балалар белән чыга торган, аларның күңелен күреп, аттракционнарның атынгычларында атынып безнең өчен бик әйбәт, күңелле үткәрәбез. Без бик шат. Җиңү паркында бәйрәм программасында күп милләт вәкилләре чыгыш ясады. Мисал өчен казаклар уеннар оештырды. Шәһәрдәшләргә салкын корал белән идарә итү осталыгын күрсәтте. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Чаллыда күп төрле милләт вәкилләре дус яши. Бу икътисади өлкәдә дә уңышка китерә дип билгели шәһәр җитәкчеләре. Бүген Шишмә халыклар дуслыгы йортында 22 милли оешма эшләп килә. Милли мәдәният яратучылар клублары бар, халыкны берләштерү максатыннан төрле чаралар уздырыла. Гүзәл Габдуллина сюжеты. 2019 ел Чаллы өчен истәлекле шәһәрдә КАМАЗ заводы төзелеше башлануга 50 ел тулуны билгелиләр. Ярты гасыр элек 60 милләт вәкиле төрле шәһәр һәм илләрдән килеп зур төзелешкә тотына. Здесь живут представители самых разных национальностей и народностей. И благодаря этому история и культура города может похвастаться яркостью и многогранностью. И неважно, какой ты национальности, ведь мир и дружба строятся на единстве. Шул еллардан бирле Чаллыда милли конфликтлар булмады. Киресенчә, халык бәйрәмнәре уртакка әйләнде. Чаллы шуның белән башка шәһәрләрдән аерылып тора да инде, ди Наил Мәхдиев. Дустана мөнәсәбәтләр икътисадта да алга китәргә ярдәм итә. Праздники, смотрите, отмечаем. Там, мы же даже не замечаем, что это там может украинский праздник, да, белорусский праздник. Там Иван Купал, он, да? Значит, чей непонятно, но он наш. Мы даже этот не задумываемся, ведь, да, идем на праздник или Сабантуй. Татулыкны киләчәктә дә саклап калу мөһим. Моның өчен шәһәрдә төрле чаралар күрелә. Конфликтларны булдырмас өчен федераль структуралар белән хезмәттәшлек алып барыла. Милли оешмаларны үстерү өстендә эшлиләр. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 14 июньдә төнлә Татарстан Республикасы территориясендә урыны белән кырау көтелә. Туфракта температура -1 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Бу хакта Татарстанның гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Бу атна дәвамында көндез 15-20 градус җылы булачак, урыны белән яңгырлар көтелә. Җил төньяк-көнбатыштан исәчәк, ди синоптиклар. Бүген гамнашлар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Ведущие урологи в Набережных Челнах. Уникальные технологии лечения простатита, восстановление потенции, увеличение длительности полового акта. Консультация плюс УЗИ всего за 1000 рублей.